Венера Ганиеваның «Йылдызлар» фабрикасы жыйыны, Казан дәүләт мәдәният институтының җырчылар әзерләү кафедрасының 25 еллык юбилей кичәсе. Кызыклы интервьюлар, моңлы җырлар, булар барысы да җомга кичке сәгать 7-дә, якшәмбе көндезге сәгать 2-дә Мәйдан каналында карагыз. Мин сине онытмадым, куш дигәнгә йөрәккәем күнмәде. Әлхәмдүлилләх, без кирәк кешеләргә. Эй зураты, күңелдә ничек якты, бырма инешләрең үзеңә камап тартты. Senin yanlarında şafen olur, duvar damlarında, gönlüne nazda itamat.